Азап белән кисәтсә, ул вагда дип түгел, вагыйд дип атала инде. Бу инде гарәп телендә шулай. Ул ни кебек инде, хәтерләсәгез, җәннәтләр нәрсәле? Җәннәт дәрәҗәләр, ә җәһәннәм кебелән. Дәрәкәләр. Дәрәкә. Дәрәҗә ул менгән сайын. Менгән сайын. Өскә таба менә дәрәҗә. Ә дәрәкә аска төшкән сайын. Ул гарәп телендә күп инде андай әйберләр. Мәсәлән, бар нәсел, бар нәсәб. Мәсәлән, нәсел нәсәбе диләр через дефис, сызыкча аша. Ләкин алар икесе бер сүз түгел. Нәсел синнән соң киләсе, ә нәсәб сиңа кадәр килгәннәр. Әти, бабай, алга таба синең нәсәбең, ә нәсел синнән соң китә торган. Ягъни балаң, оныгың һәм алга таба. Шуның кебек дәрәҗә, дәрәкә, нәсәб, нәсел, вагда, вагыйд. Ярар, без узган дәресне тамамладык. Нинди гынахлар белә? Хайваннарга зыян китерү дидек, һәм әйттек, исламның субханалла киңлеге шунда күренә. Ислам кешеләргә генә түгел, хәтта башка җан ияләренә дә, хәтта җаны булмаган нәрсәләрне дә саклый дидек. Исламда хайваннар, кошлар, бөҗәкләр хакы, хәтта кырмыскалар хакы дидек. Шулай бит? Пәйгамбәрләрнең берсе хәдистә килә, агач төбенә ял итәргә утырды да, астан бер кырмыска тешләп алды. Һәм ул ачу белән аның ясын җимерде. Аллаһы Тәгалә вахый иңдерде. Вахый килде, пәйгамбәребезгә Коръән килгән кебек, вахый килде. Нигә син бер кырмысканың зыяны өчен аның бөтен гаиләсенә зыян китердең дип. Ягъни кырмысканы да исламда ярамый кыйырсытырга, ярамый кимсетергә. Әгәр дә инде кырмыска хакы да бар икән, әлбәттә кеше хакы, ул мөселманмы, ул мөселман түгелме, ул атеист булырга мөмкин, ул кафир булырга мөмкин, ләкин аның кеше хакы дигән әйбер бар һәм әлбәттә аның хакына нахакка керергә ярамый. Ярамый. Хәтта үсемлекләр хакы. Хәтта җихад вакытында, сугыш вакыты. Мәсәлән, бүгенге көндә сугыш бара каядыр илләрдә, карамыйлар бит, гади кешене дә кыралар. Шулай бит, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, мәсәлән, әби бабайларга тимәгез диде, хатын кызларга тимәгез диде, балаларга тимәгез диде, хәтта агачларны сындырмаска дигән сүз булды. Шуңа күрә исламның бу матурлыгы, камиллеге инде. Аннары соң без сезнең белән тамамладык гыйлемне Аллаһ ризалыгы өчен алмау. Ягъни ихласлык юк, рия белән, ниндидер дөньяви максат белән кеше гыйлемне ала. Мәсәлән, монда инде күбрәк дини гыйлем турында сүз бара, чөнки мәсәлән кеше бит инде математиканы өйрәнә, физиканы өйрәнә, башка фәннәрне өйрәнә, телләр өйрәнә, дөньяда ниндидер кәсебем булсын, дөньяда ниндидер минем ягъни халал ризыгым булсын дип, шулай бит. Ә монда күбрәк сүз бара дини гыйлем турында, дөньяви максат белән. Мәсәлән, мин галим булсам, мине анда зурлаячаклар, Аллаһка мин ризалыгына якынаям дип түгел, яки мәсәлән, наданнар арасында галим булып күренәчәкмен, бәхәсләрдә җиңәчәкмен, аның өчен булырга тиеш түгел. Ләкин монда, аны мин узган дәрестә әйттем микән, хәтерләмим. Бер әйбер бар, гыйлемне ала башлаганда тәҗрибә күрсәтә. Безнең кебек ниндидер гади, ягъни дини галимлектән ярак булган кешеләрдә генә түгел, хәтта галимнәр арасында да шундый практика булган. Дини гыйлемне ала башлаганда ихластан алмау. Хәтта аны Риза Фахриддин, кстати, бик кызык китап, кем кызыксына, шәкертлек әдәбе дип атала. Ул шундый ни, брошюрка гына, аны Google'дан табырга можете инде. Ул шәкертлек әдәбе язылган мәктәп балаларына. Риза Фахриддин аны язган мәктәп балаларына, ләкин ул китапны мин аны бер 3-4 тапкыр укыдым, минимум, наверное. Ул китапны безгә укырга кирәк күп кенә. Анда гыйлемнең, остазның дәрәҗәсе турында гаҗәйп әйберләр яза инде ул. Ничек остазларны хөрмәт итәргә кирәк. Һәм шунда шундый мисаллар китерелә.
гыйлемне алырга кирәк Аллаһ ризалыгы өчен, ихластан дип. Ләкин булды шундый галимнәр, алар гыйлемне ихластан ала башламадылар, башлаганда. Ниндидер аларның максатлары бар иде, ниндидер әйтик теләкләре бар иде, ләкин гыйлемгә кергәч, гыйлем аларны нишләтте? Астын өскә китерде. Ягъни гыйлем перевернуло все в них. Алар үзләренә зур ачышлар ясадылар, алар күп әйберләрне яңадан үзгәрттеләр, пересмотрели дип әйтәбез, һәм Аллаһ аларга шул гыйлем даруы белән ихласлык бирде инде. Шуңа күрә теге бөтен кеше гыйлем ала башлаганда шундый ихлас нияттән булмаска да мөмкин. Ләкин әлхәмдүлилләһ Аллаһның тәүфигы килеп, гыйлем аларны үзгәртә. Алга таба. Хәтта кем соң әле? Ибн Хазм микән? Ялгышмасам. Ибн Хазм хәтта аның инде үзенең мәзһәбе дә дип әйтсәк була инде. Ул танылган галим инде. Ибн Хазм. Ул нәрсә эшли? Бара бер мәчеткә. Ягъни мәчет кырынан үтеп бара, анда җиназа алып керәләр. Җиназа. Һәм ул инде килә җиназа укырга. Шуннан соң нәрсә эшли? Иң беренче мәчеткә килеп керә. Юк, ничек була? Беренче мәчеткә килеп керә. Һәм мәчет намазы укымыйча утыра. Но бездә бит инде Аллаһка шөкер, хәзер дә сүгеп чыгаручылар да бар, кешеләрне ник мәчет намазы укымадың дип. Аны инде шулай шелтәлиләр. Нигә син утырдың, мәчет намазы укымыйча дип. Шуннан соң ул сикереп тора да инде, 2 рәкать мәчет намазы укый. Аннары соң мәчеткә алып киләләр җиназа. Ул җиназаны укый дагын. Хәзер утырга кирәк бит инде. Теге бит әйтте, 2 рәкать укымыйча утырмады. Бу яңадан укый башлый. Шуннан соң әйтте, "Нигә укыйсың син?" ди, "Кирәкме?" ди. Бу шунда күрәсең инде ул бераз, бәлки Аллаһу галәм, мин ул кыссаны шушы Ибн Хазм турында гына укыган идем. Тегесе инде бәлки бик әдәпле дә булмагандыр, бәлки бик гыйлемле дә булмагандыр. Шул аның замечаниясына ул бик каты гәрләнә. Теге кем әйтмешли, чиктеләр әле психологлар, самооценкасына тия инде бу моның. Һәм ул шул кадәр гәрләнеп, ул гыйлем ала башлый. Һәм бүтән дөньяга таныла. Менә бер случай тормышта шундый иттереп аны Аллаһ Тәгалә төшерә, ул ниндидер бер кемдер аңа шундый кимсетеп, "Нишлисең инде син, утырасы түгел бит хәзер." Аннан соң әйтә, "Юк, утырасы ди, укыйсымы, укыйсы түгелме, бу аңламыйш кала." Һәм менә гәрләнеп, гыйлем ала башлый да, ул инде бүтән ислам дөньясы белә инде Ибн Хазмны. Шуңа күрә бүтән кеше башлаганда бәлки бик ихлас та булмаска мөмкин. Алга таба алтын һәм көмеш савыт сабадан ашау һәм ичү. Имам Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә, бу хадисне безгә Умму Сәләмә тапшыра. Хатын-кыз шулай бит инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Аллази яшрабу фи аниятил фиддати иннама юҗарҗиру фи батнихи нар җаһаннам." Кемди көмеш савыттан ишәди, ягъни көмеш савыттан ишү, ашау, савыт саба көмеш буларга тиеш түгел, һәм алтын калак, көмеш калак ярамый. Көмеш это серебро. Димәк, кем шуның белән ишәди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул үзенең карынында җәһәннәм утын яндыра ди. Ягъни кеше алтын һәм көмеш, серебро, алтын, золото ашый ишә икән шул приборлар белән, алтыннан һәм көмештән, ул үзенең эшенә җәһәннәм газабын ала. Шушы алтын һәм көмештән алган өчен. Ни өчен шулай? Беренчедән, алтын һәм көмеш ул бит инде кыйммәтле әйберләр булды элек-электән. Шулай бит инде. Беләбез, алтын бизәнү әйбере буларак рөхсәт ителгән хатын-кызга гына. Иратка алтын йөзек, алтын балдак, алтын анда беләзек, браслет, цепочка, алтын сагат харам. Бөтенесе харам. Бу исраф һәм бу дөньяда алтын кию, ефәк, натуральный, шелк,
парча, менә бу кыйммәтле, алар хатын кызга гына рөхсәт ителә. Ну вот все лучше. Хатын кызга инде эшлисең, ирләргә юк. Ирләр эшли, акча таба, алтын ала, хатыннар кия. Ирләргә харам. Вот. Шуның кебек инде. Менә бу мәкрух түгел, бу харам. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер кешедә алтын күреп, алып ташлады да, җәһәннәмнең бер уты синең кулыңда диде. Шуны телисеңме диде. Хәтта кемдер әйтте, ал инде аны диде. Ал сатырсың диде, переплавишь диде теге. Пәйгамбәр үз кулы белән аткач, мин аны алмыйм диде. Хәтта алмады, курыктылар инде. Шуңа күрә кызганыч ирләр алтын нидән күрәбез инде. Ул хәерле бер түгел. Ни өчен хәзер алга таба нитә инде карыйбыз. Что касается ашау ишү, еды и питья, алтында, көмештә ярамый. Алтын калаклар, алтын тарелкалар, алтын савытлар, алтын анда белмим фужерлар, кружкалар, көмеш ярамый берсе дә. Булар харам. Это не то, что нежелательно или порицаемо, ул харам. Моның өчен вагыйд килә. Вагыйд дигән сүз, моны эшләсәгез, сезгә шундый газап була дип килә. Шуңа күрә бу кәбаир, зур гөнаһлардан санала. Алга таба Бухари һәм Муслим җинтыкларында моның хикмәте дә әйтелә. В чем мудрость инде? Один из мудростей. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ла талбисул харира ва ла дибач." Ефәк һәм парча кимәгез ди, парча име? Кимәгез ди. Моны инде ирләргә кагыла. "Ва ла ташрабу фи анияти зәһаби вал фидда." Алтын һәм көмеш, серебро савытлардан ичмәгез ди. Һәм ашамагыз ди. "Ва ла таъкулу фи сихафиха." فإنها لهم في الدنيا ولنا في الآخرة. Чөнки алтын һәм көмешләр аларга бу дөньяда бирелә ди, ә сезгә ди җәннәттә ди. Ахирәттә бирелә ди. Димәк, җәннәттә кешеләр алтын һәм көмеш савытлардан ашаячаклар. Столовый приборлар дип әйтик инде. Әлбәттә, ул бездәге алтын ничә пробалы булыр микән, ничек микән, аны чагыштырып булмый. Ул алтын исемле булачак, ул көмеш исемле, ләкин ул бу дөньядан күбрәк, яхшырак, өстенрәк булачак. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Аларга алтын һәм көмешләр бу дөньяда ди, ә сезгә ахирәттә ди. Шуңа күрә бу ахирәтнеке. Ахирәтнеке. Һәм ирләр ефәк, шелк киячәкләр, парча, атласны киемнәр киячәкләр җәннәттә. Алай дисәң, хәмер дә эчәчәкләр, шулай бит җәннәттә. Ләкин ул җәннәт өчен, җәннәтнеке булачак. Бу дөньяда булар тыелган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Үз карыннарына ут ашаталар диде. Ут ашаталар диде. Шуңа күрә бу дөньяда инде бу әйбердән сакланырга кирәк. Кемгәдер баргач та, мәсәлән, әгәр дә инде көмеш калаклар бар икән, шәнишкеләр бар икән, аларны инде алып куйдыртырга кирәк. Бигрәк тә мәсәлән без хәзрәтләр, анда абыстайлар ашка йөргән мөмкиннәр, кайбер кешеләр инде шулай чыгарып, теге хөрмәт белән әле хәзрәткә дип чыгарып куйган мөмкиннәр. Ул просто как утварь буларак, просто шкафта тора, каядыр тора, ансы икенче мәсьәлә. Ләкин әгәр дә инде ул кулланыла икән, как столовый приборлар, ашау ишү өчен, ул инде харам санала, ярамый. Шуңа күрә инде безнең бу шираттагы гынаха ул алтын һәм көмеш савытлардан ашау һәм ишү инде. Ләкин бизәнү буларак ирләргә көмеш ярый инде, шулай бит? Көмеш ярый, анда йөзекме, нәрсәме? Хатын кызларга көмеш тә алтын да ярый. Икесе дә ярый инде. Шуңа күрә менә хатын кызларга Аллаһ Тәгалә инде бизәнү буларак алтынны рөхсәт итте. Алга таба кешеләрнең ял итә торган урыннарында күләгә биреп торучы агачны кисү. Агач кисү инде. Менә бер караганда нәрсәсе бар дип әйтергә мөмкинсең, ләкин ул кемгәдер, мәсәлән, бигрәк тә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям яшәде кая? Арабский полуостров. Это пустыня. Шүлдә бигрәк тә актуальный агач булса. Чөнки агач может спасти кешегә жизнь. Шулаймы? Мәсәлән, шүлдә барасың, ничәдер чакрымнан соң бер агач тора. Шуның күләгәсенә генә кирсәң дә, нәрсә? Бу кешенең гомерен саклап калырга мөмкин. Әгәр дә кеше,
менә шул агачны күреп, шуны кисә икән, демәк, күпме юлчының ул исән калуына нәрсә? Исән калдыра торган әйберне кисә. Ләкин хадистә инде ул сидр дип килә. Сидрны аны инде Аллаһу агалам лотос дип әйтәләр инде. Лотос агачы. Ләкин монда мен катаа сидратан саввабаллаху рa'саху финнар. Абу Дауд риваятында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем сидр агачын, лотос агачын кисә, Аллаһ Тәгалә аны ди аягыннан тоттырып, фәрештәләр башы белән аска җәһәннәмгә атачак ди. Шушы агачны кискән өчен. Ни өчен шулай? Чөнки ул агач кемгәдер кирәк. Шулаймы? Ул кемгәдер күләгә бирде. Һәм менә Айша радиллаһу анха тапшырган хадистә шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иннәлләзина яктауна ас-сидра ясуббухумуллаһу аля руусихим фин-нари сабба." Кем ди бу дөньяда сидр агачларын кисә ди, Аллаһ аларны ди баш түбән утка атачак ди. Һәм бу китапның инде автор әйтә, моның хикмәте ди, кешеләр яшеренә торган, сыена торган күләгәләрне бирә торган агачлар инде ди. Анда ике төрле килә бит инде. Бер хадис килә, менә шушлай дип килә хадисләр, ягъни кем кешеләр кача торган күләгәләрне битерә, агачны кисә, аңа җәһәннәм уты булыр ди. Икенчесендә килә хадис иттақул ла'инайн дип килә. Ике төрле ләгънәт кылучыдан сакланыгыз ди. Ягъни остерегайтесь двоих буламы проклинающих ди. Проклинающих ди. Ике төрле каргыштан сакланыгыз ди. Нинди ул дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, берсе ди юлга йомыш үтәүчеләрне каргый ди. Юлга, икенчесе ди күләгәгә йомыш үтәүчеләрне каргый ди. Йомыш үтәүче инде, то есть те, которые справляют нужду именно на дорогах и справляют нужду под тенью деревьев була инде. Кешеләр, мәсәлән, менә күз алдына китерсәң, син бит юлдан барасың, и синең юлыңа берәү, ну, извините, какая итеп куйган. Һәм шунда кеше ачуга бирелеп каргый икән, каргышы төшә. Ни өчен? Чөнки бу юл. А юл это святое. Пәйгамбәр нәрсә диде? Юлның хакын үтәгез диде. Юл кырында вообще басып тормагыз диде, беренчедән. Но әгәр дә вам придется юл кырында басып торырга, тогда отдайте права дороги диде. Отдайте права дороги диде. Нәрсә? Күзегезне төшерегез диде, гаурәтләр карап тормагыз диде. Икенчесе ничек диде? Кем хадисны хәтерлый? Анда ничек гайбәт турындамы, ни турындамы килде һәм нәрсә кешеләргә зыян китермәскә инде. Хәзер ялгышырга мөмкин теге, башында эшләп бетерми, кичкә таба. Хотя может көндез дә эшләмидер инде. Вот, шуңа күрә юлның хакы дигән сүз бар инде. Шулай бит хадистә. Һәм менә монда дагы әгәр дә кеше йомыш үтәп куйган, даже кеше йомышын үтәсә дә аның исе килә. Шулаймы? Мәсәлән, син таптың бер күләгә урыны, ардың, хәлең бетте, и вот агач. Анда скамейка, син утырдың, анда ис. Алла сакласын, чыгып китә икән, анда бер җире кырысын дип. Или тыгылсын дип тыгыла. Шуңа күрә это страшные вещи. Это как бы это мелочи кебек, да? Но ул кешегә зыян китерү. Кеше арган аның ял итәсе килә. Мәсәлән, менә бездә дә күп ул. Бездә может быть не актуально шул хәтлек күләгә. Без чөнки шулда яшәмибез. Но мәсәлән килдең су буена. Шундый матур җир. Шундый рәхәт, утырдың монда мусор бөтен җирдә. Хайван да алай калдырмый. Вот ашуга бирелеп нәрсәдер чыга икән, кабул булырга мөмкин, Алла сакласын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ике каргаучыдан сакланыгыз диде. Хәтта беләбез исламда каргарга ярамый. Исламда каргарга да ярамый, но кеше каргышыннан да сакланырга кирәк. Шуңа күрә менә бу юл, күләгә, бигрәк тә пәйгамбәребез вакытында, бигрәк тә шулда это очень актуально. Шуңа күрә ул урыннарда йомыш үтәү, агачны кисү кешегә кирәк булганда ул әйберләрне бик нык сак булырга кирәк инде. Һәм соңгысы, шуның белән тәмамлыйбыз. Бәлки бүгенге дәрес шуның белән дә үтеп тә китәр. Димәк, агачларны кисү булды инде, бөтен агачка кагылмый. Менә именно шундый кешегә күләгә биреп тора торган, файда биреп тора торган. Һәм соңгысы суицид. Үз-үзеңә кул салу.
Үз-өзіңе қол салу. Біз енді кіші өтіруіне алдан қойған ек, шылай ма? Әйе, біздің 5-ші ме, 6-ші ме гынақы. Міне, яғни нақаққа кіші өтіру. Кіші өтіру, ол біздің айырым гынақ деп барайды. Ләкин енді аны бір үкке де кіртірге болайынды. Әмі самоубийствоны яңадан қойған енді, яңа гынақ етіп. Әлбәтті, исламда кіші өтірерге ярамаған кібік, өз-өзіңе қол салу да нәқ шындай гынақ. Нәқ шындай гынақ. Шоған көрі, Аллах Тағала әгер де қойсыдыр аятта «Вәлә тақтулу нәфсілләтті харрам Аллах» деп айтса, то есть не убивайте душу, которую Аллах Тағала запретил убивать, яғни кіші өтірмәгіз деп айтса, ikkinchi bir oyatda Nisa surasining 29 oyatida Alloh taolo aytadi: "Вәлә тақтулу анфусакум" dey. И не убивайте самих себя dey. Яғни ikisi de bir гынах. Сенің хақың yok, у тебя нет права лишать жизни кого-то, и также у тебя нет права никаких лишать жизни самого себя. Сенің андай хақың yok, у тебя нет права. Не үшін? Шулай. Чөнки не үшін кіші ғұмыр өтірге ярамай? Чөнки ол ғұмыр сенікі түгіл. Шулай ма? Сенің хақың жоқ. Мәселен, кімдер айтыр екен? Сол менің бала бит ол деп. Жоқ, хөкүмет өз баласын өтірі екен, әтиянені қоя-қоя түрмеге отырта. Шулай ма? Һәм ол судта айта ала ма? А тебе, судья, какое дело? Это мой ребенок. Я родила, и я его или ее убил. Айта ала ма? Жоқ, айта алмай. Яғни жамғият та қабыл ете алмай. Ярар енді әтесі бит, ана Шалладамы болды бит хәл. Хатынын да өтірді, баласын да өтірді, аны өзін өзі өтірді. Бірәс айта ала ма? Ярар енді өз хатыны бит, кіші хатынын өтірмәгән деп. Жоқ, ол кімніңдір қызы, шулай ма? Өстірген, аның әнесі тапқан аны, аның әти білән өстірген нәраны. Мында дағын өз баласында өтір алмай, шының кібік кіші өз-өзінде өтір алмай. Кіші өз-өзінде өтірге хақы жоқ. Не үшін шулай? Айтайгыз, кіріп кетеміз. Неге кіші өтірге ярамай? Чөнки аны әнесі тудырған. Кіші ғұмыры қимметлі. Аның әнесі нешлеген? 8-9 ай бойы ерткен. Рахат мы бала табу? Мен тапқаным жоқ, просто шоңа сізден сұрайым. Әйе. Рахат түгіл. Гіл табырлары еді рахат болса. Әйе. Шоға көра баланы табуда рахат түгіл, баланы өстіруде рахат түгіл. Шолай ма? Чөнки аның мәшәққаты бар. Һәміне қарағыз, анасы баласын 9 ай бойы қараған, қарынында ерткен, түнібі йықламышын, нетмешін, кімніңдір билі біткен, кімніңдір башқасы біткен, тіші біткен, тапқан, көп мәні үлә, бала тапқанда ілік бигрәкте болған бетін, шолай бет. Хатта біләбіз, бала тапқанда өлген әні жәннәтті деп келе. Соңынан ол баланы тапқанда 20 ел өстірген, 30 ел өстірген, көп мүккішін, көп мүсаулығын төккенде, бірау келгенде аның баласын өтірген. Бұл бетінде, это же несправедливость, шолай ма? Шоға көре бір кімнің де хақы yok кіші өтірге. Амында вопрос, какая разница? Сен өзің таптың ма? Жоқ. Сен өзің көтердің ма? Жоқ. Мұндан бір 2 елілік бір қардаш хатынын алып келді мәшітке. Хатыны нешеншедір айда ауырлы. Ну, аларның енді сложный болғандар енді көресің. До того, что просто аны уже психиатрға аппардылар, по-моему. То есть, қыз балаға озған бірінші тапқыр. Мен аның бір жүмлесі есте қалды. Мен де әнінің хәлін де міне қазіргін аңладым. То есть, әнінің кім екенін, вот кто такая мать, да, я вот только что начала понимать ты, мәйтем әлі сен тудырмадың әлі. Әлі сен өстірмәдің әлі, пока оңламайсың әлі сені мәйтем. Шоға көре, может быть, алай қорағанда хатын қызға әні хақын даже оңлау жеңіліректір шем иратқа. Чөнки ол өзі әні болып қараған. Шолай ма? Міне ол айта, мен де, я вот только начала понимать ты, оказывается, как тяжело было моей маме, когда она меня носила и рожала. Шоға көре, нәрсе, сені атанаң тудырған, алар сені күткеннер, алар сені вложили сені өстіргеннер, қайдыр больницаларға еткеннер, алар сені институтқа кірткеннер. Анда ауыл кіші енді қазларын сойып, сиырларын сойып оқытқандар енді. Кімдір башқасын берген, өзін алар нәрседендір мәхрум еткеннер. Может быть, әнесіне пальтоласы болғандар, оланы олмаған, чөнки баласын оқытқан. Әтисінің қиялланғандар, көршісінің машинасын көріп,
но извини, аның малайына анда 100 мың, 200 мың, мына медицинскийда күпме төлейлер. Шулай бит инде. Университетларда күпме сорыйлар. Ул үзен-үзе мәхрүм иткән, әтисе сам себя лишал чего-то, тормышның бер ниенә, может аның ул техника яраткандыр, но вот олмаган, потому что малайны укытырга кирәк. А бер көнне малай решил это. Проблемасы туганда. Решил решить вопрос. Бауга менгән, таблетка ичкән, каяндыр сикергән. Все, неразделенная любовь. Там она меня бросила, она меня бросит, другая найдется ведь. Ну, понятно, ауырдыр, но аның хакы юк. У нее нет прав на это. Чөнки ул үзен-үзе тудырган булса да, үстергән булса да, ул аңлары, может быть, тормыш кыйммәтен. Шуңа күрә исламда барып кеше үтерү белән бер, кайтып үз-үзен үтерү. Кеше гомеренә тиергә синең хакың булмаган кебек, син үз гомереңә дә синең тиергә хакың юк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә генә бирә, Аллаһ кына ала. Шуңа күрә исламда икесе дә бер гынах. Икесенә дә җәһәннәм. Икесе дә преступление. Да, государство, да, общество бүген не так осуждает, к сожалению, случаи суицида. Кеше үтерсә, бөтен кеше әйтә, кеше үтерүче ди. Шулаймы? Төрмә аңа ди. Даже төрмәдән кайткач та әле, аңа бөтен кеше булай карый. Даже төрмәдән кайткач та ул кеше үтергән бит диләр. Может, ул тәүбә иткәндер. Может, ул тормышта ялгышкандыр, 20 ел утыргандыр. Но все, ул кеше үтерүче дип карыйлар. Үзен-үзе үтерүчегә алай карамыйлар. Хотя элек булган бабайлар зиратка кертмәгәннәр, например. Менимчә, ул да, это было жестко, но бабайлар хотя бы давали понимать, что авылда берәрегез үз-үзенә кул сала икән, без аны даже зиратка кертмибез. Ана каядыр шунда күмерсез дип. Ну, мин әйтмим, что это было справедливо. Чөнки дини яктан карасаң, хәзер аңа кайтырбыз. Ул дөресме, юкмы? Ләкин ул барыбер какой-то бер куркыту булган. Но хөкүмәт бит инде үзен-үзе үтергән өчен төрмәгә утырта алмый. Или малайың үзен-үзе үтерде дип, әнисен төрмәгә утырта алмый бит инде. Шуңа күрә суицид бу дөньяда аны наказать дип булмый. Ләкин кеше белергә тиеш, Аллаһ Тәгаләнең газабы көтә аны. Аны Аллаһның газабы көтә. Ни өчен? Чөнки кеше үтергән кебек, ярамаган кебек үз-үзеңне дә үтергә ярам. Синең хакың юк аңа. Аллаһ сиңа күпме гомер бир. Аллаһ сиңа күпме ризык бирде. Күпме сине ниндидер хәерле эшләр өчен үстертерде. Әтиәнеңә көч биреп, сабырлык биреп. Син алдыңда хәл итеп ташладың. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тaqtulu анфусакум" ди. "Ва ла tulqu bi aydikum ila tahluka" ди. Әле не убивайте самих себя гына дими. "Ва ла tulqu bi aydikum ila tahluka". Не толкайте себя на погибель ди. Мәсәлән, нигә аракы эчәргә ярамый? Аракы, чөнки аракыда зыян. Ул кешенең тормышын җимерә. Нигә тәмәке харам? Чөнки тәмәке ул кайсы җәмгыятьтә әйтәләр, тәмәке тартсаң сәламәт буласың, анда зыян килми дип. Шуңа күрә нигә наркотик харам? Чөнки бу кешенең гомерен җимерә. Гомерне җимерүгә илтә торган әйберләр дә харам санала. Белә торып. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Не толкайте себя на погибель ди. Инна Аллаһа кана бикум рахиман". Шуңа күрә: "Ва ла taqtulu анфусакум, инна Аллаһа кана бикум рахима" ди. Үз-үзегезне үтермәгез, чөнки Аллаһ сезгә рәхимле булды ди. Ниса сурәсе 29-нчы аят. Һәм менә шуңа күрә кеше үз-үзенә кул салып, ул Аллаһка каршы килә. Ул әтиәнисенә каршы чыга. Мәсәлән, менә күптән түгел булды шундый шырак инде, чакырдылар, кемдер үлгән, килеп китәле, укып китәле диде. Килдек, утырдык. Оказывается, әле 7 көнлек кенә булган икән. 7 көнлек. 30 яшьлек җегет. Какой ошанда? Какой ошанда? Аның хатыны нинди хәлдә бүген? Әнисе нинди хәлдә аның бүген? Әтисе нинди хәлдә бүген? Ул бит инде әти, әни күпме көч төккәннәр. Мин теге исемнәрен дә белмим. Миңа кирәк тә түгел. Без теге аерым кешене кимсетәсебез килми. Аллаһ ярдәм бирсен. Теге ул бу сүзләрне аның әтисе дә караган мөмкин. Шулай бит инде. Ләкин это так нельзя делать. Так нельзя поступать с родителями. Бүген әтисе утыра, мин аңа бөтен әйберне бирдем, хәзрәт ди.
Я ради него жил дейді, мен ана бердім, бүтін әйбірні бердім дейді. Мен аны оқыттым дейді, мен аны аяққа бастырдым дейді. Мен өзіме алмадым машинаны, аңа алып бердім дейді. Но вот так он решил это, как сказать, решить свои проблемы, избавиться от проблем. Понятно, жанына нәрседір жетмеген. Понятно, өзіне орын таба алмаған. Но кішіге бетінде мәшітке келерге бола, ізленерге бола, дұға қылырға бола, исламға жақынайырға бола, башқа юлларын ізлерге бола. Шуңа көре, міне, просто кіші взял, решил этот. И все сидят, никто его не понимает. Да, дұға да қылмеші болмай. Кішіні бетін жаханнамға жіберіп болмайын. Ләкин шулық вақытта ол ғұмырлікке қалған не қазір. Міне шушай бір қала, асадық. И мен Шешняға барғаш, біз енді яшылар біле көріштігінде жиылыштық, сөйлештік. И мен ол сұрауны бердім Шешняда. Мен білмем процент статистика нендедір Шешняда суицид. Но меңа жігітлер бек қызық жауап берділер. Не деділер? Мы боимся Аллаха, дей, и боимся слез наших матерей. И мен сұрадым, айтам, да, понятно, Аллаха надо бояться, а в чем мудрость? Әнінің көз яшынан қорқабыз дегеш, білесің ме, біз бәлекей шақта дей, соғыш болды бетінде, шылай бет. Біз бәлекей шақта дей, біздің көбіміздің әтесі өлді дей. И шушы соғыштан соң дей, ол былай да ауыр, былай да ақша жоқ, әти жоқ, но әнесі тұл қалған, шылай бетінде, балалар ятим қалған. Бізді әнилер өстірді дей. Бик ауырлық білен дей. И бүгін де әнилер шундай ауырлықтан соң бізді әтисіз өстіргеннен соң, әгер де бірібіз барып өзін-өзі қол сала екен де, біз қорқабыз дей, әнінің ренжіші бізге түшешек дей. То есть, логика аңлашыла ма? Бізде ғұмырның қадірі жоқ. Жоқ біздің ғұмыры. Біз просто рахатқа шыдай алмаймыз. Шо көре әнінің ренжіші, әтінің ренжіші. Қатының қалған екен, бір өзі, яра сен қоштың проблемадан. Кредит төлей алмадың. Башқа проблеманы хал иттің, якыбы, хал иттің. Сенің қатының нешлиха. 3 бала біле қалды, например, там. Ол бет қатыныңның ренжіші сен атшашак әлі мұнда. Сені шолай қалдырып кеткен үшін. Міне, шоған көре, әгер де бұл шыннан да зор ғаділсізлік болмаса, Аллах аны кіші өтіру білен бірге қоймаса, өзінің өтіру. Чүнки ол шыннан да зор зұлымлық. Хәм Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам нәрсе дейді, анында Жүндүб ибн Абдиллах тапшыра, сізге қадар дей, яшаған бір халықта дей, значит, бұл болған енді Бәну Исраил халқындамы ілікте болған енді. Пейғамбар саллаллаху алейхи вассалам айта, бір ир кіші дей, яраланды дей. Яраланды, паранился. Соғыш болды бұл нәрсәмі. Хам ол дей, шушы яраға түзе алмышы, қылыш біленмі, пішақ біленмі тәнін кесті дей. Хам, білмейбіз, может, венысын кескендір, может, нәрседір. Хам специально қанын ағызып өлді дей. Өлді дей. Яғни, суицид болды. Шулай бетінде. Хам Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айта, ол өлгәш Аллахы Тағала айтты дей. Бұл бәндем, он опередил меня деп айтты дей. То есть, Аллахы Тағала ғұмырын алушы. Шулай ма? Аллахы Тағала өлім фәрештесін жіберуші. Әгер де аның ғұмыры біткен болса, ол барыбір өлейді. Шулай ма? Башына таш тияйды. Башына, білмейм, көкірегіне қылыш тияйды. Нәрседір болайды. Но ол түзмәді. Хам нешләді? Өзін-өзі ашықтырды. Яғни Аллах Тағала нәрседі? Бәядарани раб деді. Раб, мой раб опередил меня деді. И за это я его отправлю в ад деді. Аллах ішіне кіріге ярамы. Это, значит, сен тақдирге қаршы. Но, әлбәтті кіші рахаттан өз-өзіне қол салмай. Шуа бетінде. Кіші қошмақшы болан ендедір проблемада. Еш қына, психологлар айталар, енді Аллаху алям, қой вақыт кіші просто нешлерге білмей. Қой барыға білмей. Даже не то, что ол проблеманы хал ету, етмету, ол білмей нешлерге. Хам, мына ол ойлай, все, шушы деп. Теге нашар түш көргенде, түш көргенің есіңе түшіресің, тезірек көзің ашасың бет. О, все, болды, қытылдың деп. Вот кіші тезірек кетмекші бола. Но ол кете қоя, еще хуже
ғазапқа кете. И ол человек думал, что он сейчас убежит от проблем, но он возьмет на себя такие проблемы. Мына шуңа күрә кеше үз-үзенә кул салып, ул әти хакына керә, әни хакына керә, хатын хакына керә, ир хакына керә. Ул үзенең хакына керә. Ул не имеет права үзенә үзе зыян салырга. Ул Аллаһ хакына керә. Ул тәкъдиргә каршы килә. Тәкъдир бар, язмыш дигән әйбер бар. Ул Аллаһның аятларына каршы килә. Чөнки мәсәлән Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла юкаллифуллаху нафсан илля усаха." Нинди генә сиңа Аллаһ проблема бирсә дә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Күтәрә алмаслык проблема бирмим мин" ди. Значит, есть решение проблемы. Значит, каядыр аны чыгып була. Алла сакласын. Но бу әйбер бар. Шуңа күрә Алла сакласын, менә мондай әйберләр Пәйгамбер саллаллаху алейхи вакытында да булды. Менә безгә хәдәр булды да. Насын сугышларның берсендә шундый хәл булды. Бер сугышта бер сахабиләрнең карап торалар, бер кеше кылычын тоткан кирип китә. Курыкмый берсеннән дә, шуннан соң сахабалар әйтәләр: "Субханалла" ди. Ул савап җыйган кебек бүген беркем дә җыя алмый ди. Чөнки кемдер читтәрәк булырга мөмкин, кемдер бераз куркыбрак йөрергә мөмкин, бу кирип китә кылычы белән. То есть проявил себя, храбрый, смелый, ни под кем не перекрывается, ни за кем не стоит, кірә. И сахабалар әйтәләр: "О, субханалла" ди. Бу ди бүген бөтен савапны ала инде бу ди. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям иштә хуа финнар ди. Он будет в аду ди. Ул җәһәннәмдә. Пәйгамбер просто так әйтәме? Бер кашанда. Вама янтику анил хава. Пророк никогда ничего не говорил от себя. Бүтін әйбір вахи булды. Кайтып хатынына моторым дип әйтсә дә, ул вахи булды. Аның һәрбер сүзе шариғат булды. Аның йылмаюы шариғат. Аның ашулануы шариғат. Бер кашанда пәйгамбәрбез үзеннән чыгып бер нәрсә әйтмәде. Шуңа күрә пәйгамбәрбез җәһәннәмдә дип әйткән икән, значит, что-то в этом есть. Шулаймы? Бер сахаба акыллы, зирәк. Ул әйтте: "Пәйгамбер булай гына әйтми" ди. "Кырындарак булыйм әле" ди. Күпмедер вакыттан соң бу сахаба кычкыра: "Я Расулаллах" ди. Пәйгамбәрбез карый: "Ашхаду ан ла илаха илляллах" ди. "Ва аннака Расулуллах" ди. Я свидетельствую, что нет достойного Бога, кроме Аллаха, и свидетельствую, что ты посланник Аллаха ди. Шахадат китерәм, син Аллаһның илчесе ди. Пәйгамбәрбез нәрсә булды ди? То есть он еще раз удостоверился, что это пророк Аллаха. Шулаймы? Пәйгамбәрбез нәрсә булды ди? Теге кеше ди, без аңа сокланган идек ди. Синең кебек әҗер бүген беркем дә алмас дип әйткән идек ди. Син ул җәһәннәмдә дип әйттең ди. Шуңа күрә мин аның тирәсендә булдым ди. Аңа казадылар ди. Сугыш бара бит. Аңа казадылар ди. Һәм ул шуңа түзә алмыйча нәрсә булгандыр? Авыртуга түзмәгәнме? Позорга түзмәгәнме? Неважно. Но ул түзә алмады. Ул ди, он положил рукоять своего меча ди на землю ди, а острие на грудь ди, и лег на меч ди. То есть нишләде? Үзен үзе үтерде. Һәм пәйгамбәрбез әйтә: "Иннамал агмалу бил хаватим" ди. Воистину дела воздаются по завершению ди. Цыплят по осени считают. То есть ярамый әйтергә: "О, бу җәннәт кешесе". А иногда без карыйбыз да: "О, бу җәһәннәм кешесе" дип. А может, завтра син аның хуже будешь аннан, а ул лучше будет тебя. Шулаймы? Шуңа күрә кай вакыт мәчеткә шундый кеше килә. Кичә ойныган, тормышта бөтен пычракны күргән, и син аң белән небрежно гына шулай. Мин даже үземнән шулай булырга может иногда. Ну ладно, әйдә бер вагаз сөйлим. Проходят годы, 5-10 лет, и он становится лучше тебя. Машалла, ул җәмәгать намазларында. Машалла, гаиләсенә карата. Шуңа күрә беркемгә дә карап, "О, бу җәннәтте" дип әйтергә ярамый. Чөнки ахырдан күренә ул. Беркемгә дә карап, бу җәннәт яки җәһәннәм ярамый хөкем чыгарга. Аллаһ белә. Шуңа күрә менә монда да карагыз. Бөтен кеше сахабалар әйттеләр: "Субханалла". Карап, моның кебек савапны беркем дә җыя алмас. Пәйгамбер ул җәһәннәмдә диде. Менә шуңа күрә Алла сакласын, әллә нинди изге эштә булып та, әгәр дә син үзеңә үзең кул салсаң, бу кешегә бик зур хәсрәт китерә. Һәм безнең вакыт бетә.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Men qatala nefsehu bi şey'in uzziba bihi yawmal qiyamah." Kim нәрсе bilen үзен үтерсә, кыямәттә шуның белән газап күрә. То есть, кто как себя убьет, его также будут наказывать в судный день, джаханнамда. Һәм икенче бер бу Бухарида булды. Һәм шулай ук Бухари Муслимда килә: "Мен qatala nefsehu bi hadida, fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi batnihi fi nar jahannam khalidan mukhalladan fiha abada." Kimdә кем үзен тимер белән үтерсә, мәсәлән, кисте, казады, нәрсәдер эшләтте, Jahannamda аның кулына тоттырачаклар шушы пычакны, эзләп табачаклар. Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне таба. Шушы кылычны, шушы пистолетны, һәм ул үзенә үзе корсагына менә булай казыячак. Ул яңадан тиреләчәк, анда үлеп булмый бит. Корсагына казады, ала, яңадан тирелә, авыртуны сизә, яңадан казый. Менә шулай нәрсәди? Халидан мухалладан фиха абадади, то есть он вечно будет пребывать в адском огне, протыкая себе живот. То есть менә бер туктамый шулай булачак, үзен үзе үтерәчәк шулай. Ләкин үтереп булмый. Ва ман шариба самман фaqatala nafsa фахуа ятахассаху фи нари джаханнам халидан мухалладан фиха абада. Кимди үзенә үзе агу ширтсә ди, агу аны үтерде. Ул аның қолына тоттырачаклар жаханнам агуларын, пилюлаларын, жидкисларын, ул шуны ишәчәк. Иш аның ул бүтән ишен яндырачак, яңадан тиреләчәк бүтән әйбер, чөнки янса үлә бит, анда үлми. Яңадан ишәчәк, һәм ул бер туктамый шушы әйберне ишәчәк ди. ومن تردى من جبل فقتل نفسه فهو يتردى في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا. Кимди каяндыр сикереп үлсә ди, кимдер сикереп үлә, күпердән сикерә, өйдән сикерә, таудан сикерә, ул бер туктамый сикерәчәк. Сикерәчәк, килеп чып, җәнчеләчәк, ватылачак, яңадан җыелачак, яңадан менәчәк, яңадан бер туктамый шулай аны газаплаячаклар. Ләкин җәһәннәмдә нәрсә? Аллаһ Тәгалә әйтә: "К ним смерть будет прибывать отовсюду, но они не умрут." Яни бу дөньяда булса, ул сразу үлер. Ләкин җәһәннәмдә ул үлә алмый. Чөнки без сезнең белән кыямәт дәресләрендә, кайсы дәрес микән хәтерләмим, кыямәттә нишләячәкләр? Үлемнең Аллаһ Тәгалә даст форму овцы, бараны дип килә инде, һәм аның үзен суячаклар үлемнең. Все, үлем бетәчәк. Менә шуңа күрә Аллаһ сакласын, кеше ничек үзен үтергән булса, бер туктамый шулай үтерәчәк үзен. Бер туктамый. Шуңа күрә ул исламда, диндә это очень большая проблема. Үзенә үзен кул салу. И соңгысы 1 минут калды. Инде кемнеңдер танышлары, якыннары, дуслары, Алла сакласын, үзләренә үзләре кул салды икән нишләргә? Әлбәттә бу зур тема, әйтәм бит, бабайлар җиназага килмәгән, бабайлар зиратка кертмәгән, конечно, алар молодцы. Алар хотя бы как-то куркытып торганнар. Шулаймы? Эше булса, нитсә, хәзер бит әйтә, мулла бит мәсьәлә ди. Әнә туганнар акча бирер ди, килә дә укый ул ди. Элек, конечно, куркытканнар. Но икенче яктан караганда, монда кайта бөтен бер нәрсәгә. Үзеңне үзең үтерү бик зур гынах. Обязательно җәһәннәм. Но бу күферлекме, юкмы? Чөнки җиназа укырга ярамый, һәм мөселман зиратына куерга ярамый кемнәрне? Кафирләрне. Вопрос: ул кафирме или гынахлы мөселманмы, юкмы? Әгәр дә ул Аллаһны таный, динне таный, шәригатьне таный, но что-то случилось, әйе, ул гыйбадәт тә кылырга мөмкин, ураза да тота, намаз, но что-то случилось, вот ул үзен үзе кул салды. Без аны кафирлеккә чыгара алмыйбыз. Мы не имеем права называть его кафиром. Значит, аның өчен дуа кылып буламы? Була. Аның өчен истигъфар кылып буламы? Була. То есть наши обиды әйтә укымады, но наше милосердие нәрсәди? У него же есть шанс, что Аллах может его простить. Шулаймы? Шуңа күрә пәйгамбәребезнең холкын алсак, да, пәйгамбәребезнең булды шундый хәл. Менә ди үзенә үзе кул салгандай, пәйгамбәребез бармады җиназага. Ләкин бармагыз дип әйтмәде. Саллу аля сахибикум дип, барып укыгыз җиназа диде. То есть ул дал урок, преподал урок, что андый кешеләргә пәйгамбәр бармау это плохо. Значит, пәйгамбәрнең дуасы булмады аңа. Но кылмагыз дип әйтмәде. Шуңа күрә без аны күферлеккә, мин үземнең дә җиназа бер генә укымадым инде.
әйе жидесе қырығын шақырсалар да барған шырақлар көп болды. Ләкин әйтәсем келе шуны біз аны күфірлікке шығара алмайбыз екен, демек біз аңа дұға ишігін яба алмайбыз. Демек біз аңа дұға қылырға тиіш, демек біз аңа енді истиғфар сұрайық, Аллах Тағала өзі ғафу етуші. Анасын біз білмейбіз, кім нендей халде болған, маштаның психически ол ненормальный болғандыр, нәрседір болғандыр, что-то заклинило, тігісі бұсы. Но har халде бұл бик зор қорқыныш әйбір. То есть проблемаға қарай мыннан нығырақ қорқырға керек. То есть та проблема, которую ты возьмешь на себя в 1000 миллион раз больше той проблемы, от которой ты хочешь убежать. Шуңа күрә суицид страшный әйбер, Алла сакласын, безне, балаларны, оныкларны, киләсе нәселләрне, әти, әни, туганнарны Раббым үзе сакласын андый әйбердән. Субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.